Идея этого мероприятия, в общем-то, ее придумывать не надо было, потому что каждый татарин, каждый башкир и многие россияне, многие национальности и нации знают о великом оперном певце Хайдаре Бигичеве, который, собственно говоря, оставил, несмотря на свою, к сожалению, непродолжительную жизнь, он оставил заметный след в истории оперного искусства, в истории вокального искусства. И вот это мероприятие, которое проходит сегодня, посвященное памяти, посвященное 70-летию Хайдара Бигичева,
проходит в Москве в концертном зале «Космос». И я выражаю огромную благодарность артистам, которые приехали поддержать, которые приехали отдать дань памяти и уважения великому певцу и вокалисту. Міне халқымыздың мәшһүр жыршысы, қабатланмас мұң иесі Хайдар Бишевнің еске алу кешесіне бүгін келерге насип болды. Татар штабының шақыруы бойынша мен бүгін мұнда. Аны ел сайын шулай еске алсақ та бірде артық болмас. Чүнки ол қалдырған милли мұң мирасыбыз ел сайын еске алынырға тиеш. Һәм буыннардан буыннарға көшеп ол барырға тиеш. Хайдар Бегичевтің 70 яшігіне енді ол біздің ғұрлы жыршы болғаны. Біз аны қатарлаймыз. Біз аны бұл шул хатлы исән болар. Не хатлы біз аны есіне аламыз. Чеке аларған аның жырлары бір қашан өлмәсләр. Енді ол біздің үшіндей интеллигент, дүнияда көрсете тұрған біздің милләтіне жыршы болғаны. Соның үшін біздің бик шат мұнда келерге, тәбрикләргә. Енді біздің культурның символы болды. Енді мен біздің татарның жәмиятның штаб, татарның штаб, милләтче татарның штабын исеменден, аннары татарның фән центрының академияның ярдәмчеле, аннары Российской академии естественных наук бөлімінен и татарларның мұрзаларының исеменден бұл хатваны берем. Уважаемая Зухра Кудусовна, выражаю вам искреннюю благодарность за организацию проведения концерта в память выдающегося певца Хайдара Бегичева. Данный концерт стал настоящим подарком для любителей татарской музыки. Профессионализм артиста вызвал восторг и уважение к татарскому музыкальному искусству и татарской культуре в целом. Благодарим за высокий профессионализм и вклад в развитие татарской песни и татарской культуры. Желаю вам творческих успехов и надеемся на дальнейшее плодотворное сотрудничество. И молитвы. Көп эшләр башкаруларыгыз өчен, халкыбыз өчен
Хайдарның научный популяр шын мәгънәсендә дөрестлек белән язылган китабы сезгә монда бик күп файдалы мәгълүмат. Большое спасибо также выражаем штабу «Татар Москвы», полномочному представительству Республики Татарстан и Министерству культуры Республики Татарстан и лично Ираде Хафизяновне Аюповой. Спасибо. И вы как бы видите, что полный зал концертного зала «Космос», колоссальный интерес со стороны зрителей и слушателей. Многие из них никогда не слышали, как пел Хайдар, потому что они были еще совсем маленькими. И мы рады представить эту историческую страницу, рады показать и познакомить тех, кто еще не знал, с творчеством великого певца. Мәскәү башкортлары бүген Космос концерт залында Хайдар Бигишевтің Татарстандың, Башкортстандың бөек шәхесенә арналган хәтер кисәһендә, хәтер концертында булуыбызга бик шатбыз. Чөнки ул безнең борынгы йырдарыбызга таянып, матур йырдар халган. Зур рәхмәт шушы концертны оештырган кешеләргә. Зур рәхмәт безнең штабка. Ул да шушы безнең штабта Рөстәм Ямалиев шушы зур концертны оештыру өчен бик күп тырышты. Искәндәр бик күп тырышты. Зур рәхмәт барыгызга да шундый зур концертны оештыру өчен. Чөнки менә шушындый истәлекле шундый үзебезнең татар, башкорт кешеләрен күтәргән концерт өчен сезгә зур рәхмәт. Шуны әйтәсем килә. Шушындай концертлар менә безнең халыкны бергә җыялар. Аның дуслыгын арттыралар. Бер-берсенә ихтирамлыгы күбәя. Үсә. Шуның өчен зур рәхмәт. Менә шуны әйтәсем килә. Шушы очрашулар безнең өчен бик әйбәт. Безнең халкыбыз өчен бик әйбәт эш. Менә шуны әйтәсем килә. Зур рәхмәт штабка. Безне җыйды, безгә ярдәм итте монда килергә. Менә үзебезнең халкыбызның иҗаты белән тагын таныштырды. Нинди зур концерт бит. Күпме монда
истәлекле чыгышлар булды. Монда килгән төрле халыкларның чыгышы да бик әйбәт безнең өчен. На этот концерт я попал в Татарштаб. Большое вам спасибо, что пригласили такой хороший концерт. Мы обязаны дружить тюркоязычные народы. Тюркоязычные народы сплотиться должны. Благодарен, еще раз благодарен Татарштабу, что такой, тем более 9 ноября 2019 года 9 единицы и 9. Это историческая дата. Большое вам спасибо. Очень благодарен. Удачи вам. Татар штабының Мәскәүдәге шушы милли мәдәниятебезне һәм культура тарихын саклап калуда өлеше зур. Һәм менә шушындый чараларны ул бик теләп үзенең активистларына билетлар өләшеп безне катнаштыра. Бу яктан Ямалиев Рөстәм абыйга зур рәхмәт. Бу чаралар инде ул безнең өчен генә түгел, яшьләр өчен дә зур бу милли мәдәниятебезгә, культурабызга әйтү булып тора. Багышлану, шушы чараларда катнашу. Һәм яшьләр шулай ук бик теләп йөриләр бу чараларга. Әлбәттә, татар халкы Мәскәүдә бик күмәктәр, оешкан халык. Улар бик матур бәйләнеш тоталар бер-бере менән, оешкан,
мәдәнияттерин, телен күтәрү буенча улар бик зур эшләр башкаралар. Татарлар штабы бик яхшы эшләп килә. Ул яктан без башкорт халкы, Мәскәү башкортлары уларга хокланып карыйбыз. Улардан үрнәк алабыз. Безгә алар бик ягымлы карашта, безне үзләренең сараларына бик еш сакырып торалар. Без уларга рәхмәтлебез. Әлбиттә, Рөстәм Ямалиевка без рәхмәтлебез, чөнки ул безне бик якын итә, безгә ярдәм итеп тора. Татар штаб очень благотворительностью занимается, очень хорошие мероприятия создают и проводят для того, чтобы язык сохранился, для того, чтобы народ дружно жил. Это очень благородно. И это очень хорошо, это очень достойно. Благодарю вас. Дай Бог вам здоровья, дай Аллах здоровья. Очень приятно вами иметь дружбу. Мына шул кадәр халыкларны җыю, халыкка мына чын халыкча хисләр бирү, яшьләрне күтәрү. Штаб хәзер бик зур эшләр эшләп алып бара. Мин гыйльми эш белән эшлим бөтен гомерем буенча. Информационный технологиялар буенча академик. Но Рөстәмнең һәм Искәндәрнең шунда эшләре бик әйбәт. Шуны әйтәсем килә, мона ел сайын аның арта, эшләгән эшләре арта. Рөстәм һәр вакытта матур хәрәкәтләр ясый халык өчен. Чөнки монда бит иҗади эшсез шундый эшләрне эшләп булмай. Менә шуңа күрә штаб хәзер күп кенә иҗади эшләр эшли. Күп халыкларны җыя. Халык арасында менә татар, башкорт дуслыгын арттыра. Менә шуны әйтәсем килә. Анда да ниләр килә, чуашлар килә, уртмуртлар килә, төрле халыклар килә. Ул һәр вакытта штаб бик әйбәт бөтен безнең якташларыбызны каршы ала.
Татар халкы ул бик зур халык, бик таралган халык, оешкан халык. Әлеге заманда улар бик әүдем алдан баралар һәм башка халыктарга улар үрнәк булып торалар. Әлбәттә, бына башкорт халкы без алардан үрнәк алырга тиешбез, чөнки улар бик оешып, бергәләп зур эшләр башкаралар, үзләренең телләрен хаклау буенча, үзләренең милләтләренә ярдәм итү буенча. Һүз юк. Афарин, молодецлар. Татарлар концертына жиылабыз. Кемнәрдә кем безне менә шулай билет саталар, бик общительный татарларны җыялар. Шул җыючыларга кемнәр менә шулай Мәскәүдә зур эшләр башкаралар. Аларга зурыбызны, рәхмәтебезне белгертәсебез килә. Бүгенгесе көнне Мәскәү шәһәрендә меңнәгән залны тутырган иптәшләр, билет сатучылар, кемнәр шул концертны уста Искәндәргә бик зур рәхмәтебезне әйтәсебез килә. Һәм дә шулай, без Мәскәүдә уже 40 ел яшәсәк тә, татар концертларын бер дә үткәргәнебез юк. Һаман да калдырмыйбыз, үзебезнең внукларыбызны алып йөрибез, үзебез дә киләбез. Рәхмәт тагы бик зур шулай. Тагы да шулай зур залларны, 1000-ник кенә залны түгел, 6000-ник залны тутырсыннар иде. И Хайдар Бигичевны уважать иткән кешеләр, и татарларны уважать иткән, җырсыннар татар концертына бүгенгесе көнне. Жәлләмәгез акчагызны, килегез концертка. Күтәрик татарларны, менә шулай мөселманнарны. Бүгенгесе көнне шундый матур, мин даже елый кайтам, метроларга кергәч, Мәскәүнең икенче кырыена хәтле үземнең ичемнән бушата алмыйм шатлыкларымны. Рәхмәт аларга бик зур.